Тапшырыубыздың бу урнында чираттагы кунаклар белән дә танышыр вакыт килеп җитте. Бүген студиябызда кунакта Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрының баш режиссеры Ринат Аюпов һәм театрның яшь актрисасы Рузанна Хабибуллина. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Хәерле көн. Инде Ринат әфәнде әңгәмәбезне сездән башласак дөресрәк булыр. Менә яңа гына сез 31-нче сезонны башлап җибәрдегез. Яңа сезонга нинди өметләр баглыйсыз һәм гомумән бүгенге көндә труппаның кәефләре ничек? Безнең кәефләр бик яхшы, чөнки без ниһаять үзебезнең якты бинабызга кердек һәм 31-нче сезонны, ягъни театр тарихында беренче сезонны әйтик, беренче яңа бинада беренче сезонны быел башлап җибәрдек. Бу сезонда бик күп премьералар көтелә. Без яшьләрне, олыларны, гомумән тамашачыларыбызны төрле жанрлардагы, төрле проблемалар турындагы спектакльләр белән шатландырасыбыз килә. Һәм моңа инде әйтик әзерлек узган сезонда ук барды, узган сезонда ук барды. Без якындагы премьера турында әйтеп узасым килә. Ул Зиннур Хөснүярның «Ут чәчәге» исемле мелодрамасы. Ул Зиннур Хөснүяр әлеге пьесаны безнең театр өчен махсус эшләде. Әлбәттә, балалар һәм ата-аналар арасындагы кискен мөнәсәбәт, урам мөнәсәбәте, наркотиклар. Менә әлбәттә проблема, шундый бик кискен проблема. Театр бу турыда барбыр сөйләргә тиеш. 26 октябрьдә без тамашачыларны әлеге спектакльгә көтәбез. Инде без булачак премьераның бераз гына сер пәрдәләрен ачып, шунысын да әйтеп китик. Безнең студиябызда утыручы кунак кызыбыз Рузанна Хабибуллина анда баш рольне башкарачак, төп героиня булачак. Ниндирәк роль һәм ул сиңа ничек бирелде, Рузанна? Сәнсез. Ринат апа әйтеп китте инде, безнең спектаклебезнең төп темасы наркомания. Минем образга килгәндә инде минем героиняның исеме Мәликә. 17 яшьлек кыз, студентка, яңа мәктәпне бетереп чыккан. Менә әнидән җылы көтәм, ләкин җылы булмагач, шул наркомания дөньясына китереп китәргә миңа туры килә спектакльдә. Ут чәчәге спектакльнең режиссеры Илфат Камалиев. Ул инде безгә менә задачалар куя. Шуңа карамастан актерларга бик күп иркенлек бирә. Менә миңа килгәндә минем образыма бик күп иркенлек бирде. Ул бик әйбәт актер өчен. Ринат әфәнде, менә сезнең театр алдында торган зур бурычларның берсе яшьләр өчен эчтәлеге һәм формасы ягыннан кызыклы яңа спектакльләр әзерләү һәм аларны Кариев театрына тарту. Менә бу уңайдан ниләр эшләнәчәк? Сез дөрес әйтәсез, хәзерге вакытта балаларны һәм яшьләрне театр сәнгатенә кире кайтару кирәк. Онытыла барды. Бу әйтик балалар театры, балалар өчен теге тасвирлаган проблемалар бераз читкә китте. Ләкин яшьләр театрына, гомумән әйтик, яшь тамашачылар театрына хәзерге вакытта игътибар нык һәм зур дип әйтәсем килә. Шулай ук ул безнең Россия президент тарафыннан бигрәк тә яшьләр белән эшли торган коллективларга, ягъни чузларга аерым мөнәсәбәт, аерым финанс, аерым бер ярдәм йөзеннән төрле чаралар бар. Аларның менә берсе Бердәм Россия проекты буенча безнең күп спектакльләргә акчалата грант бирелә. Менә грант бирелә һәм менә грант булганда, менә сез әйткән яшьләрне төрле жанрлардагы спектакльләрне тартыр өчен бездә тагын ике спектакльнең проекты бар. Ул Ләйлә Мәҗнүн. Гәнҗәви Низами поэмасына нигезләнеп, Мәскәүдә яшәүче бик әйтик кызыклы драматург Юлия Тупикина әлеге поэманы хәзерге заманга яраклашып, бүгенге көннән карап, менә бу әсәрне без икенче яссылыкта ничек итеп мәхәббәтне сакларга була. Менә бу нәүбәттән без инде ноябрьнең 30-ында Ләйлә Мәҗнүн .бүген исемле шундый яшьләр өчен спектакль тәкъдим итәбез. Шулай ук әйтеп торам бит, төрле жанрда безгә төрле стильдә кирәк булгач, театр сәнгате ул һәр вакытта теге спорт тагыча ничектер көрәшеп яши. Менә бу әйберне исәпкә алып,
Без Камил Каримовка шундай заказ бирдек. Алтын алка, ягъни хатын-кызлар хоккейы буенча үзенчәлекле бер комический ситуация, авылдагы яшь кызлар, хатыннар үзләренең җирләрен, үзләренең мөхитләрен, туган авылын саклап калу өчен алар инвестор, ягъни шушы җиргә кызыккан бер инвестор һәм аның командасына каршы турнир оештыралар. Кем җиңә җир, авыл шуңа кала. Менә шундый теге ирләр белән һәм хатын-кызлар арасындагы хоккей турниры оештыралар. Әлбәттә, кем җиңә дип беләсез? Хатын-кызлар җиңә. Менә шушындый бик кызыклы юмористик, ул сатирик комедия. Тамашачылар, бигрәк тә яшьләр күрәчәкләр тиздән. Шулай ук тагын бер әйберне әйтеп узасым килә. Менә әйттегез, юбилей. 22 декабрь Татар театрына туган көне дип беләп әйтәбез бит инде. 22 декабрьдә без ниһаять үзебезнең юбилейыбызны үзебезнең яңа бинабызда уздырабыз һәм аңа шундый исем бирдек. Без шундый театр төзербез. Абдулла Кариев үз вакытында шулай дип әйткән. Без шундый театр төзербез. Аның исеме алтын хәрефләр белән язылыр дигән. Алтын хәрефләр белән язылу булды. Хәзер инде аның эчтәлеген, театрның эчтәлеген, аның менә сез әйткәнчә стилен үзгәртү процессы бара. Менә Ринат әфәнде шушы көннәрдә генә киләсе һөнәр яшь режиссерлар фестиваленең сез үткәрәчәге билгеле булды. Моңа алынырга курыкмадыгызмы һәм яңа режиссерлар килеп спектакльләр куячакмы сезнең театрда? Бик шатлыклы хәбәр булды. Фәрит Рафкач Бикчәнтаев һәм Илфир Якупов Гүзәл Ремзилевна белән безне театрга чакырды һәм шундый зур бүләк безгә ясадылар. Һөнәр, ремесло, яшь режиссура фестивале безнең театр карамагында булачак. Ягъни Галиәскәр Камал театры башлаган менә бу бик шәп юнәлешне безнең театр хәзер дәвам итәчәк. Бу искиткеч шәп әйбер. Журналистлар белән очрашу вакытында сез балалар өчен театр студиясе барлыкка килергә тиешлек хакында әйткән идегез, диме? Менә бүгенге көндә аның нигезләрен құру буенча ниләр эшләнә? Балалар театрның теге әзер продукциясе, ягъни спектаклен генә карарга түгел, бу спектакль, бу тамаша ничек эшләнелә? Анда нинди процесслар бара, анда нинди теге фантазия, анда нинди мөнәсәбәтләр барлыгын белү өчен балалар театрны эчтән, ягъни аның процессын тоюр өчен, тоемлар өчен без шундый балачак студиясе ачарга ниятләдек. Моны Мәдәният министрлыгы хуплады. Бар иде элек Галиәскәр Камал театрының кече сәхнәсендә балачак студиясе. Мин шунда тәрбияләнеп үстем. Шундагы беренче спектакльне мин тормышка ашырдым. Былтыр кысты исемле спектакль булды, Нәкый Сәмбәт әсәре буенча. Һәм менә бу модель яңадан яшәргә тиеш. Ул безнең яшьләр театрында, балачак студиясендә, ягъни монда теләгән әйтик 3 яшьтән 12 яшькә кадәр теләге булган балалар безнең театрга килеп студияда театр сәнгатен өйрәнә башлыйлар. Һәм теге аерым продукт булып, аларның кичкенә спектакльләрен без тамашачыларга тәкъдим итәчәкбез. Бу бик кирәкле процесс. Буыннар алышынып торырга тиеш. 2019 ел ул Россиядә театрлар елы дип игълан ителде. Без әлбәттә сездән режиссер буларак нәрсәләр көткәнне, ниләр өмет иткәнне беләбез. Менә яшь актерлар әлеге елдан нәрсәләр өмет итә икән? Яңа спектакльләр, яңа рольләр, үсеш, ниндидер лабораториялар, ниндидер менә Ринат апа әйтеп китте инде, студияда катнашасы килә. Менә әйтеп китәсем килә. Менә хәзер яңа бинабыз булды, Аллага шөкер. Шул бинабыз булганга күрә эшләр дә күбрәк. Спектакльләргә дә әзерләнәбез, Аллага шөкер. Ниндидер тренингларда катнашабыз. Өйгә кайтып та кергән юк, Аллага шөкер. Хөрмәтле кунакларыбыз, килүегез, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Алдагы премьераларыгыз уңышлы үтсен, гомумән залларыгыз бер вакытта да буш тормасын. Амин. Уңышлар сезгә.